Сәлем, шаян тик тормас һәм һәр вакыт кызыксынучан дусларым. Бүген без сезнең белән матур конверт ясаячакбыз. Моның өчен безгә ни бары кәгазь квадрат кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрәбез. Баштан квадратны өчпочмак итеп бөклибез. Хәзер уртасын билгелибез. Һәм бу почмакны уртага таба бөкләп куябыз. Почмакларны менә шулай бөкләп куябыз. Һәм бу почмакны хәзер менә монда бөгеп куябыз. Аңардан без 4 почмак ясыйбыз. Һәм өстәге почмакны менә бу кесәгә кашырып куябыз. Булды, конвертыбыз әзер.